Чираттагы матур кытлау хатыбыз Нәни Кояшчык. Зыркли авылында яшәүче Абайдуллина Эмилия Ринат кызына юлланыр. Бүген әлеге кызга 1 яшь тула. Шушы беренче җитди тантанасы белән ихластан аны әтисе Ринат Абдрашитович, әнисе Гөлия Рамилевна, апасы Эльвина котлап, иң җылы теләкләрен җиткерәләр. Алладан бүләк булып иңдерелгән җимешебез бүген 1 яшен каршылый. Әле яңа гына күкрәгемә кысып алган сабыемның беренче сүзен, тешен көтеп алган идек. Тизрәк үссә әле дигән көннәр дә бар иде инде. Бу шук шаян алтыныбыз белән. Менә кабул булган. Тоймадык та, үзе тулы кеше сыман йөгерә йөреп, нидер сөйләргә тырыша. Бар нәрсәне дә аңлап торган, фәрештә күңеле белән яшәгән нәниебезне барыбыз да бик үлеп яратабыз. Ул бар зат белән дә кызыксына. Аның шат елмаюы беребезне дә битараф калдыра алмый билгеле. Ул елмайгач, безнең өебездә кояш уянган сыман була. Әзрәк тавышы чыкмый торса, йокыга киткәчтән сагындыра куянчыгыбыз. Бер сүз белән әйткәндә, бар яшәешебезнең мәгънәсенә әверелде бик тиз ара. Йөрәк парабыз. Котлыйбыз сине матур бәйрәмең белән. Раббым үзе сиңа, әтиле-әниле, бар якыннарың, әби-бабаларың янәшәсендә бәхетле, шатлыклы булып, мәхәббәткә төренеп яшәргә язсын. Алда киләчәк гомерең дә балачагың шикелле үк әкияти матур булсын. Үлеп сине сөябез, җимешебез безнең. 1 ел элек аваз салып, син тугансың дөньяга. Эмилия дип исем бирдек иң дә гүзәл балага. Күз карашың бәхет исти, елмаюың шатлыкны, ничек инде яратмаска шундый алтын балыкны. Шак-шак кына ике якка авыштырып йөрисең. Бу тормышның бер генә дә усаллыгын белмисең. Күңелең саф, кирләнмәгән, бу озак шулай булсын. Бүген бәйрәмең көнендә өебез шатлыкка тулсын. Күз нурыбыз, тәбрик итеп сиңа бәхет телибез. Сине Алла бирсә һич тә кимсетергә бирмибез. Үсеп җиткәч, сөенешебез кызым язсын булырга. Исәнлектә, иминлектә, гел бәхеткә тулырга. Эмилия, син әлегә мин укыган бер сүзне аңламасаң да бел, сине якыннарың үлеп яраталар балакай. Әтиле-әниле булып, тәүфыклы, иманлы бала бул. Алдагы җырда бары синең өчен кабул итеп алайда. Һәр кемгә бирелгән төрле язмыш, бар гомердә икән Худайдан. Бала дип җан атулар, шул кадерле икән ул кайдан. Күкрәгемә кушып яратымчы, бәхетле бул балакаем кызым. Теләк күктән сорап алган, син минем сүнмәс өмет йолдызым. Күкрәгемә кушып яратымчы, бәхетле бул балакаем кызым. Теләк күктән сорап алган, син минем сүнмәс өмет йолдызым. Сиңа карап мин кыланамын, ак болыттай керсез күңелең. Яманлыктан айыр яхшылыкны, изге булсын барыр юлың синдә. Күкрәгемә кушып яратымчы, бәхетле булып балакаем кызым. Күктән сорап алган, син минем сүнмәс өмет йолдызым.
Синен сорыймын ялварам, балама бул язмыш мәрхәмәтле. Язмыш юлларында адаштырып, йөрәккәен итмә җәрәхәтле. Күкрәгемә кушып яратымчы, бәхетле бул балакаем кызым. Теләк теләп күктән сорап алган, син минем сүнмәс өмет йолдызым. Күкрәгемә кушып яратымчы, бәхетле бул балакаем кызым. Теләк теләп күктән сорап алган, син минем сүнмәс өмет йолдызым. Теләк теләп күктән сорап алган, син минем сүнмәс өмет йолдызым. Син минем сүнмәс өмет йолдызым. Бәхетле бул кызым йолдызым. Абайдуллина Эмилия Ринатовнаны 1 яшьлек матур туган көне белән ихластан Зырыкли авылында яшәүче әбисе Роза Фәритовна, бабасы Абдрәшит Абдулхаевич, Иске Мастак авылында яшәүче әбисе Галия Дәүләтшевна, бабасы Илизар Гаязович һәм апасы Гөлнара да котлыйлар. Балаңның баласы балдан да татлырак дигән әйтемне дөньяга аныгың тумыйча аңлап җиткермисең. Дөрес икән. Балалар үскәндә үзең яшь, аларга вакыт та шак-шак кына кала. Үскәннәрен дә сизмисең. Ә менә оныклар алар бик кадерле булалар икән. Алланың рәхмәте булып, гаиләбездә икенче кыз оныгыбыз туды. Аңа әти-әнисе бик назлап Эмилия дип исем бирделәр. Нәни генә, бер кышак кына булган елавык балабызга инде бүген 1 яшь. Бу бик мөһим туган көн. Беренчесе, Раббым шундыйларны бик күп алда каршыларга язсын. Курчак сыман бик матур балабызга Раббым үзе күркле балачак, әтиле-әниле булып, без әби бабаларының назына теренеп яшәргә насип кылсын. Аның елмаюы безнең күңелгә дәрт исти, безнең күрке булып, бар игътибарыбызны да үзенә җәлеп итеп торучы алтын алмабыз ул. Алда сине олы кеше итеп күрергә насип кылсын Ходаем. Без сине бик яратабыз җимешебез. Шәшкәләргә тиңләп, ак бәхетләр теләп, оныгыма карыйм сокланып. Баламның баласы, күземнең карасы, ул туганга яшибез шатланып. Рәхмәт кызым сиңа, бүләк иттең миңа хәзинәсен якты дөньяның. Ул бит терәк тугры, сихри сүнмәс нуры, яктылыгы күркәм уяңның. Сау сәламәт булып, игелеккә тулып, типсен аның нәни йөрәге, әти-әни назын, тыйып үссен җаным, һәр әнинең шулдыр теләге. Шатланыплар килсен, тылсымнарга терсен, ямгә күмеп гади тормышны. Сыкландыргыч, озын гомер юлы үссен, кабатланмас булсын язмышым. Эмилия, балакай, әти-әниеңне һәм әби бабаңны да синең бәйрәмең белән котлыйсым килә. Алда тапшыруда кабат синең өчен җыр яңгырый, рәхәтләнеп тыңла иде. Тормышымда иң кадерле бүләк, син икәнсең миңа оныгым. Көннәремә матур чагу бизәк, газизкәем минем күз нурым. Шәшкәмә син
бармакларың учларымда, бәхетеме биек нокта бу. Тәттелдәгән баллы телләреңнең, телләмимен һич тә туктавын. Чәчкәмә син әллә күбәләкме, юк кояштыр җылы бирүче, шатлык нуры үләшергә килгән син фәрештә җирдә йөрүче. Чәчкәмә син әллә күбәләкме, юк кояштыр җылы бирүче, шатлык нуры үләшергә килгән син фәрештә җирдә йөрүче. Рәхмәт укыйм көндә язмышыма, онык сөйде минем кулларым. И Ходаем минем сабыйымның, сикәлтәсез итче юлларын. Чәчкәмә син әллә күбәләкме, юк кояштыр җылы бирүче, шатлык нуры үләшергә килгән син фәрештә җирдә йөрүче. Чәчкәмә син әллә күбәләкме, юк кояштыр җылы бирүче, шатлык нуры үләшергә килгән син фәрештә җирдә йөрүче. Шатлык нуры үләшергә килгән син фәрештә җирдә йөрүче.